Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Яз мыйклы һәм дүрт аяклы дусларга укол ясарга вакыты, кайсы хайваннарны кытыру ширеннән сакларга киңәш ителә. Су һәм ризык урынына ураза тоту, күңел ачу урынына эшләү, дугалар һәм Коръән уку. 23 мартта мөселманнар изге Рамазан аен каршы алалар. Яхшы яктырту, ашлама һәм вакытында су сибү чалалар үсентеләр үстерү серләре белән уртаклашты. Мыйклы һәм дүрт аяклы дусларга укол ясарга вакыт, Чаллы ветеринария табиблары йорт хайваннарны коткару авыруына каршы прививка ясатырга киңәш итә. Моның өчен хәзер иң кулай вакыт. Урамда инде җылы, шуңа күрә хуҗалар этләре белән урамда ешрак йөриләр. Димәк, урам һәм кыргый хайваннардан үлемгә китерүче авыру йоктыру куркынычы арта. Моны булдырмый калырга була. Бу хакта тулырак безнең алдагы материалда. Ирина Григоренконың традициясы бар. 5 ел дәвамында ул һәр ел сайын 21 мартта үзенең Меттершнауцерын кытыру авыруына каршы вакцинацияга китерә. Капы хуҗабикәсе үз йорт хайваннарының иминлеге турында алдан кайгырту яхшырак дип саный. Мы с ней очень много гуляем в лесах и так далее, поэтому соблюдаем график вакцинации обязательный. Йорт хайваннары урамда йөрүче һәм кытыру авырулы кыргый хайваннардан шир йоктыра ала. Яраткан дустыңны исә коткарып калырга мөмкин, әмма вакыт сәгатьләр белән исәпләнә. В течение 48 часов владелец животного должен обратиться к нам в ветеринарную клинику. Мы ставим вынужденную вакцинацию с интервалом 2 недели двухкратно. Но вообще лучше не тянуть, ежегодно вакцинировать животное. По средам и субботам вакцинация у нас бесплатная. Хәтта алар да зарарлану куркынычы астында. Ә менә Санта урамда елның җылы вакытында гына йөри. Вакцинация алдыннан ветеринария табибында профилактик кабул итү, мен кунны тикшерү һәм термометрия үткәрергә кирәк. Әгәр дә хайван тулысынча сәламәт булса, прививка ясарга мөмкин. Мәче хуҗасы ветеринария табибы, шуңа күрә ул кытыру авыруына каршы прививка ясатырга һәр вакытында килә. Үземнең псиемне инде бакчага, җәй буе инде бакчада яшибез инде без диярлек. Шуңа күрә псиемне шунда алып кайта, алып барам да инде и анда алып кайтканчы вакцинировать итәм инде мин аны. Димәк, прививка ясалмаган хайваннар белән очрашу аңа куркыныч түгел һәм ул кытыру авыруын йоктырмаячак. Бу үлемгә китерүче авыру исә кешегә дә күчә ала. Шуңа күрә ветеринария табиблары прививка ясатырга, шул ук вакытта үзеңне дә яраткан дүрт аяклы дусларны да сакларга киңәш итә. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хәвзей, яңалыклар. Безнең ишегалды программасы эшен дәвам итә. Үзәк район территориясендә 2023 елга территорияләрне төзекләндерү проектлары турында алдан фикер алыша башладылар. Кемнең ишегалды яхшырак булырга тиеш, кайсы яклары буенча сорауларга җаваплар алдагы материалда. Кемдер машина кую урыннарын киңәйтергә, этләр йөрү өчен урын булдырырга, балалар уеннары өчен күбрәк урын ясарга тели. Кемгәдер агачлар комачаулый. Шәһәрнең Үзәк районында ишегалды территорияләрен төзекләндерү проектларын тикшерү башланды. Хотелось бы больше спил деревьев, потому что деревья все, как сказать, наклонились, они не подходят под эту реконструкцию. Собрание проводится, это хорошо, но вот жители наших домов хотят, предлагают, чтобы были сквозные проезды, чтобы уйти от тупиковых дворов. Ну, пока вот этот у нас не хотят услышать этот вопрос. Юллар уңайлылык өчен генә түгел, ә иң беренче чиратта куркынычсызлык өчен дә кирәк. Ишегалды тормышында юлдагы проблемалар аркасында ашыгыч хезмәтләрнең туктап калган очраклар бар инде дип зарлана чаллылар. Вот, у нас был один раз, поэтому пожарная не смогла заехать. Было у нас такое, ей пришлось здесь где-то объезжать, где-то через какие-то квартиры, лестницу поднимать и туда заходить. Это очень опасно. Шәһәр хакимиятының фикере буенча парковка культурасын сакларга һәм ишегалларын төзекләндергәндә күпчелек фикергә, шулай ук проект нормаларына ориенташырга кирәклегенә кайтып кала. Практика показала уже, мы не первый год эту программу проводим, встречи с жителями, находим золотую середину, пытаемся угодить и автомобилистам, и пожилым, которые хотят просто гулять, и которым машины мешают, и детские площадки нужны, спортивные площадки. Пытаемся найти золотую середину, чтобы появилось все, чтобы максимально все были довольны.
Әлеге очрашулар район башлыклары, территориаль иҗтимагый үзидарә рәисләре, идарәче компаниялар һәм проектлаучылар катнашында үткәрелә. Әмма иң элек алар гражданлык хокукларын үтәү максатына Чаллы халкы өчен булдырыла. Нәтиҗәдә быел Үзәк районында 31, 43, 45 һәм 58 комплексларда 21 ишегалды төзекләндереләчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Рүзәлия Фәхретдинова, Кирилл Хабзи, Яңалыклар. Су һәм ризык урынына ураза тоту, күңел ачу урынына эшләү, дугалар һәм Коръән уку. 23 мартта мөселманнар изге Рамазан айын каршы алалар. Быел ул 29 көн дәвам итәчәк. Бу вакытта дин кардәшләребез мөмкин кадәр күбрәк игелекле эшләр башкарырга тырышалар. Чөнки нәкъ менә шул айда барлык яхшы эшләрнең савабы күп тапкырлар артылып исәпләнә. Нинди кагыйдәләргә буйсынырга кирәк? Толырак хәбәрчебез сюжетында. Рамазан айында мөселманнарга таңнан кичкә кадәр ашау ишүдән тыелырга кирәк. Бу исламда бик мөһим чор. Ураза тотарга, күп дугалар кылырга, Коръән укырга, игелекле эшләр башкарырга, шулай ук гыйбадәтләрдән һәм тискәре фикерләрдән тыелырга кирәк. Исегезгә төшерәбез, узган елларда эпидемиологик вазгыять аркасында Рамазан ае вакытында Татарстанда барлык чаралар да онлайн режимда узды. Быел мөселманнарның таравих намазларына йөрү мөмкинлеге булачак. Безнең күп кенә мәчетләрдә Коръән хатым чыгу бар, Коръәнне укыйбыз тулаем. Безнең мәчеттә ул 10:30-да башлана. Иншааллах, кемнәр теләк белдерә, килеп, бергәләп Коръән укый алабыз. Бүгеннән инде безнең таравих намазы, ясту намазыннан соң укыйбыз без таравих намазын. Рамазан айында ураза тоту билгеле бер яшькә җиткән һәм акыл ягыннан сәламәт булган барлык мөселманнар өчен мәҗбүри. Сәламәтлекләре буенча ураза тотарга рөхсәт ителмәгән кешеләр генә искәрмә булып тора. Мондый кешеләр көн саен ярлыларга ярдәм итәргә, аларга хәер садака бирергә тиеш. Ул һәр көн өчен 350 сумны тәшкил итә. Әгәр дә пациентның бар икән язвенный болезнь, ашказанның, двенадцатиперстный кишкиның, аңа тоже ураза тотмаска лучше булыр. Кем балаларны имезә, беременный хатын, авырлы хатыннарга ураза тотмаска кирәк. Изге Рамазан ае 21 апрельгә кадәр дәвам итәчәк һәм ураза бәйрәме белән тамамланачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Яхшы яктырту, ашлама һәм вакытында су сибу, мул уңыш алу өчен төп шартлары булып тора. Ләкин бу исемлектә тагын нәрсә җитми. Чаллар үсентеләр үстерү серләрен Айзилә Шәймөхәммәтова белән уртаклашты. Наталья Лаптева үзенең тәрәзә төбендә помидорларны беренче ел гына үстерми. Шуңа күрә ул яшелчә турында кайгыртуның барлык нечкәлекләрен белә. Көндез яктылык җитмәсә, үсемлекнең үсү шартларын үтәү өчен махсус лампалар белән яктыртырга кирәк, ди Чаллылы. Я сажаю для себя. У меня места много, помидор я корней 200 сажаю, перцев вот у меня 60 корней я сейчас распикировала, посадила, и цветы для души. Флорида Ахтамова да күп еллар бакчачылык белән шөгыльләнә. Үзенең беренче помидор орлыкларын ул ай календары буенча 11 мартта чәчкән инде. Помидорны карау аз вакыт ала, ди ул. Иң мөһиме, нәтиҗә булсын өчен барысында дөрес эшләү мөһим. Аларны пикировать итмәем, сразу бакчага апарам, теплицага утыртам, эскәмбәгә утыртам, ябып куям. Ну, анда инде мин өстәмә җир салам аларга. И мин аны шул өстәмә җир салып бер ай утыртам да инде ниндә теплицаны җиргә утыртам. Алар бакчаларына барыр өчен җылы һава торышын түземсезлек белән көтәләр. Дачада эшләү аларга рәхәтлек кенә түгел, ә беренче хезмәт җимешләрен барысыннан да алдарак татып карарга мөмкинлек тә бирә. Помидорның беренче уңышын июнь айында ук көтәләр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. В магазине «Центр света» огромное поступление светодиодных люстр с пультом управления по низким ценам, а также распродажа старой коллекции. Ждем вас по адресу: Московский проспект 30/11А, торговый дом «Центр света». Продсклад «Победа». Томаты в собственном соку 87,90. Икра кабачковая 68,90. Все нужное по низким ценам.